Җәмәгать бүген 25 апрель. Менә минем үзегез беләсез, татарларга татарча дигән фәлсәфи культурный программа кебек алып барам. Шуның өчен сөйләшү теманы башлар алдыннан сезгә тагын бер кат үземнең алфавит турында әйтеп китәм әле. Менә бу хәрефләр ничек язылырга тиеш? У хәреф өстенә тамга. Телефон өчен инде булар. Телефон, ноутбук өчен. Х хәреф өченә тамга куйсаң У хәреф өстенә тамга куйсаң уга әйләнә. Кирилл хәрефләре дип уйлыйк инде монда. Компьютерда, телефонда хәзер алар бар җирдә инде кулланыла. Тамга куйсаң әгә әйләнә. Тамга куйсаң ңага әйләнә. Ш тамга куйсаң тамганы өскә куябыз һәр вакыт. Һәр вакыт тамгалар өскә куелып барыла. Чыга әйләнә. О үгә әйләнә. Ж тамга куйсак чыга әйләнә. Менә нәрсә өчен шуны язам инде, бу бөтен төрки халыкларга кулланырга мөмкинлек бирә. Клавиатура, телефон, ноутбук, планшет, компьютер. Клавиатурасы өчен. Султанов Вәкил, Казан. Менә кемгә кирәк, моны төшереп аласыз, яза аласыз. Алдагы тапшыруда мин инде менә мондый вариантында язган идем. Киләчәккә хатлар сериясеннән, әгәр дә кемгәдер аңлашылмаса, моны карарга, кабатлап укырга мөмкинлек бар. Менә монда күрсәтелгән безнең олы хәрефләр, кече хәрефләр, у хәрефе, х, ң, ш, о, ж. Бу вакытта инде мин аңлатманы телдән дә бирдем. Хәреф өстенә тамганы куймасаң да була, яңгырашы буенча әгә якын. Монда язу үрнәкләре, бу безнең инде былтыр 10 июль айында ук тапшыруда күрсәтелгән әйберия. Хәзер бүгенге сөйләшү теманың основноена күчәм. Нәрсә турында сөйләмәкче идем. Менә гармун ремонтлаганда иң яхшы, иң кирәкле корал дувочка дип атала. Дувочка. Кешенең менә резонатордагы телләр инде телләр менә бу кусковой резонатор планкалары, кусковой планкалар алюминнән эшләнгән. Анда яңгырата торган, голос дип атала торган безнеңчә татарча телләр. Менә шушыннан башланды. Мин моны тиз генә кечкенә кагазга схемасын яздым үземчә. Бу безнең татарларга бер кирәкле корал формасында тапшырыла. Нәрсә булырга тиеш? Безнең резонатор өчен өстәл шикелле әйбер булырга тиеш. Резонаторны менә бу резонатор дип атала. Менә бу безнең кулдагы әйбер резонатор. Менә ички ягын күрсәтәм. Тышкы ягын күрсәтәм. Бу план кагазны алдым да мин, монда яздым нинди материаллар, ничек ясалырга тиеш, ничек эшләргә тиеш, бөтенесе шу схемадан башланды. Схеманы хәзер алып куябыз. Безнең бит инде эшләнгән эш күз алдында, эшләнгән эш турында сүз башлыйбыз. Пока резонаторны алып куйганчы ничек эшләгәнен күрсәтеп алыйм әле. Менә монда резонаторның үзен генә дә куярга була. Үзен генә дә куярга була. Ике тишекле булганда, сразу ике тишекне монда куябыз. Нинди тавыш килә кирәк, монда линиялар куелган. Менә бу сызыкка туры китереп ике башын куябыз менә бу линияга. Планкаларның тишекләре туры килсен өчен монда тоже аркылы сызым сызылган. Монда стрелка куелган кызыл итеп. Мәсәлән, тавыш. Безнең корал инде основной корал менә шушы. Бу основной корал. Моны өстәлгә беркетеп куйдым мин изоленты белән шуып җирмәскә әз генә. Монда чокырда утыра ул. Аны включайтабыз. Менә, мәсәлән, монда бу коралда сезгә күренми, мин аны хәзер борып куям сезгә күренер өчен.
Менә. B минус bir якка минус 4, икенче якка минус 10. Минус 0 даже күрсәтте. Бу юлы. Бу менә бунда безнең бу гитаристларга, шетел кешеләренә куелган A, B, C, D, E, F, G. Безнеңчә урысча дип әйтик инде. Вот. A ляга туры килә, B сига, C дога, до, ре, ми, фа, соль, ля, си. Шушлай тәртибе. Вот. Бунда язып куйдым. Сжатие внутренний голос. Әгәр дә без кысканда, аска төшергәндә внутренний голос, ички яктагы тел уйный. Вот. Төшергәндә менә бу тышкы яктагы тел уйный. Менә бусы инде язмач аңлату. Бу пластина өстенә, бу өстәл, рабочий өстәл өстенә эшләп куелган минем язулар. Менә кулда тотам кечкенә генә пластина. Күрәсез, монда да шушы рәсем төшерелгән. Ни өчен? Әгәр дә без менә бу тавышның икесен бер юлы түгел, башта берсен, аннан икенчесен настроить итәргә тиеш. Вот. Кырып настроить итәргә. Бүген кыру турында, настройка турында конкретно шкалап күрсәтмим. Башка көнне специально аңа эш башлагач, даже бүген икенче язмамда күрсәтергә мөмкин. Вот. Настройка вакытында беренче рәтне, мәсәлән, бер төрле настройга, икенче рәтне икенче төрле настройга алып барырга тиешбез. Менә мондай язу башта менә мин язып чыктым. Менә шу рәтләрдә бүгенге состояниесе, һәрбер телнең яңгырашы. Аннан инде без кыргыч алып, специально инструментлар алып, аны рәтләрен, һәрбер рәтне стройга кертәбез. Стройга кертәбез инде менә шу прибор белән. Бу пластина ни өчен? Безгә кирәк икән, мәсәлән, бер тишекне капларга, без аны салабыз да куябыз. Шул ук тишникне, мәсәлән, бу яктагы рәтен тикшерергә тиешбез. Вот. Айрым. Шушындый ук сызыкка туры китерәбез. Вот. И тагын шундый ук хәл күтәреп, төшереп тикшерәбез. Конкретно бу кусок дивизионда бу планканың бер кисәге, менә бу планка дип аталсак, монысы бер кисәге ничек яңгырый, шуны күк прибордан карыйбыз. Вот. И кирәк булса икенче рәт. Икенче рәт кирәк булса булай итәбез. Әйләндереп куябыз. Бу подложканы дип әйтик инде. Икенче рәтен. Менә бу арттагы рәтен куябыз шушы тишек өстенә. Менә. И планканы китерәбез, именно бу ягыннан карыйбыз инде бу юлы. Вот. Менә бу сызыклар буйлап рәткә китереп куябыз. Шуннан тагын тавышны тикшерәбез. И шулай итеп, тәртипләп, һәрберсен куеп тикшереп чыгабыз. Бу рәтне дә. Ягъни бу рәттә безнең ничә була инде? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, кайбер резонаторлар 13 була инде. Ички яктагы резонаторларна бу уң як рәттә. Вот. Тәртипләп без инде иштән, мәсәлән, бу 4нче резонатор дип атасак, булса 3нче, монысы 2нче, монысы 1нче резонатор. Вот. Шуның өчен без инде һәрбер резонаторны алып, шушында нигә куябыз? 4нчесен, 3нчесен, 2нчесен, 1нчесен. Тикшереп, настройка ясап, без инде эшләргә тиеш. Резонаторга менә шушындай строительный скотч ябыштырабыз, язып барырга буталмаска. Ни өчен дигәндә, строительный скотчны яңадан тиз генә аны ышкындырып алып, атырга мөмкин. Җайлы. Вот. Бу эш тәртибе менә шушындай. Өстәл әзер, эшли, сезгә күрсәттем. Хәзер резонаторны алып куябыз уңга, узакка сузмыйча гына бу пластинаны алып куябыз. Вот. Нәрсәләр ясалган? Мин инде ничек эшли, аскы ягын күрсәтәм сезгә. Аскы ягын приборны алып куябыз. Вот. Хәзер безгә мишә итмәскә тиеш ул прибор.
Менә монда безнең Құрал үстәл. Өстәлдә ике тишеге бар инде, сызыклар, планнар, язылган, эшләү тәртибе, өске ягын күрдек без. Вот. Хәзер аскы ягына күчәбез. Аскы ягына күчәр өчен менә монда специально гайканы сүтә торган урыны бар. Вот. Менә безнең шундый эш тәртибе. Менә без аны хәл күтәрдек. Менә нинди матур итеп эшләнгән. Бу кожа күн дип әйтик инде ни өчен кирәк? Бу кожа яхшылап кысып куярга. Тишекләренә һава чыкмасын өчен кире кадакларын үз урынына тыктым мин монда. Ягъни булай гына өстеннән капласаң, бу тишекләрдән һава чыгып, компрессия кими. Компрессия кими. Вот. Әле мин уң якның 4 планкасын күрсәт, 4 резонаторын күрсәттем. Монда 2 тагын резонатор күрәсез. Сул, бу инде сул кулныкы. Буларын да шулай ук аласың, сүтеп, әкрен генә шушы өстәл өстендә тикшерәсең, кире беркетәсең. Менә шул. Аның эше шундый. Хәзер нәрсәсен сөйлим. Менә монда бер ни бар. Кыса торган урыны. Бу регулировать ителә. Ике гайканы гына бушатасың, булай өскә аска регулировать ителә. Потому что нинди гармон галәгә бер гармонның бу урыны калынрак булырга мөмкин, икенчесенең кечерәк. Шуның өчен монда прижимация ителергә, кысылырга, әйбәтләп тигезгә ятырга тиеш, тип-тигез ятырга тиеш. Менә бу даже мин жәлләмәдем, итальянский кожа, Made in Italy дип язган. Яхшы чиста кожа куйдым. Аны инде момент клее белән клейләдем. Менә шулай итеп, менә мондай бу ягыннан эләктерәбез. Вот. Бу ягыннан эләктерәбез. Икенче ягыннан эләктерәбез. Вот. И безнең эш шуның белән бетә дип әйтергә дә була инде. Ну, эшли башларга була. Бетә түгел, эшне башларга була. Вот. Вот. Менә шундый хәл. Эшне башларга була. Бик каты кысмыйча, йомшак кына кысып куйсаң да, моның ние эшне башкарырга мөмкинлек бирә. Менә аны матур итеп карарга була бу кырыеннан. Яхшы ятамы? Кысылганмы? Ничек? Бөтенесен. Вот. И ни өчен булай бер иске ягын гына эшләдем мин? Обычно иске настройщиклар дип әйтик инде, гармон көйләүчеләр, алар иске мехка такта, фанер такта беркетеп астына өстенә шулай эшлиләр. Мин ни өчен булай калдырдым? Бу татар кешесе дип әйтим микән инде, пөхтә чиста бит инде һәр вакыт. Хатын-кыз тегендә, монда уны ятканны тоже яратмый. Буның урынны күп алмый. Тиз генә алып урнаштырырга кичкенә квартира булса, бигрәк тә балконнар тыгылган була. Шуның өчен бу коралны тиз генә алып кую, мәсәлән, 5 минут эчендә сүтеп аласың, и кирәкле урынга тыгып куясың. Урынны да күп алмый, монда проблемасы да юк. Менә шушы 2-3 монда бүтән ни юк. Проблема. Рәхмәт, туганнар, шушыны күрсәтер өчен, дуслар, халкым, милләттәшләр, бәлкем кемгәдер файдасы тияр. Моны киләчәккә хатлар сериясеннән татарларга татарча дип инде үзебезчә сөйләп язып бүген куйдым. Конкретно көйләү триммер алып, моны белән тавыш көйләүне бер күрсәтермен Алла бирсә. Вот. Монда әле минем триммер белән эшләне. Монда бигрәк тә инде триммер белән эшләр өчен үзегез беләсез, кичкенә менә мондый калай кирәк була. Аны кыстырып куярга, менә шулай телнең голосовой астына дип әйтик инде. Вот. Аннан кырырга туры килә. Вот. Кырырга. Кыстырыр өчен мондый нине дә кулланырга була, мәсәлән, пычакны да. Вот. Кичкенәрәк пычак кулланырга да була. Минем кичкенәрәк пычак та бар. Специально шул настройка вакытында кулланыр өчен, мәсәлән, менә монда кичкенә генә пычак, монда да бар. Вот.
кішкене генә. Аскы яктагы тавышларны гел кубарып алмас өчен голосны. Менә мондый бик шло дип әйтик инде, әйбәт ней. Без тутарга кирәк. Менә булай әйтеп күтәрәсең, тоже астына шундый ук пычакны тыгасың. Вот. Шундый ук пычакны тыгасың. Или шушлай безне тыгып калдырып, әкрен генә кырасың. Кыру ике төрле әйбер белән эшләнә. Мәсәлән, мондый очлы без белән дә эшкый, элекеге мастерлар шулай очлы без белән дә очлы без дип әйтим инде, инструмент белән дә кыралар. Әмма мин күбрәк триммер белән эшлим. Триммер бу без белән шыккырганда менә монда эз кала, тавыш үзгәрә, конечно. Тавыш бернинди сүз юк. Әмма минем менә бу пластина тигез бөгелсен, бөтен площадь тигез бөгелсен өчен именно менә бу өчен или менә бу урынын тигез итеп кырырга тырышам. Триммер белән хәзерге вакытта кораллар бар. Яхшы итеп, мотор итеп һәрбер планканы, һәрбер кусогын, кисәген эшләргә мөмкинлек бар хәзерге көндә. Моның белән дә бернинди проблема юк. Телләрне кайбер мастерлар нидән салдырмыйча да эшләргә мөмкин. Гармуннан. Менә булай итеп, прибор түгел инде, менә бу электрик белән кайтып талаучылар бар. Мин алай эшләгәнем юк. Бик сирәк кулланам. Корал бар. Мондый корал бар. Баслар өчен киңрәге бар. Аның башы кәкере күрәсез. И специально анда бик вак кына электрик иче дә бар. Менә бу ягында менә. Күрәсез, тыккач баслар менә ул инде астагы сул як резонаторларда, аларда голосовой ниләр менә голослары, бу пластинкалары бик грубый, бик зурлар. Аларны кул белән булай гына тартып чыгара алмыйсың. Әгәр дә резонатор алынмаган булса, урынында көйләр өчен именно шушы корал белән чыгарып и насечка ясап, тавышны көйлисең. Менә ике ней. Кенә түгел инде, монда 3, 4 кирәк вакытта менә бу безне дә кулланам мин. Вот. Әгәр дә кырларын тия торган булса, менә бу голослар, өзгә надфиль белән, ювелирный надфиль белән төзәтеп куясың. Кырыена мин инде бик аккуратно керәм, потому что бик качагында кирәк булса сынган кусковойларны инде целиком алыштырып та була. Әгәр дә бу телләр белорус гармуннарының күбрәк сынган чираклары, телләрнең чираклары чырый. Вот, кусковой алыштырасың. Ә менә цельный планочный булганда именно менә бу телләрне алыштырыр өчен специально вытачивать итеп дип әйтим инде, шул триммер белән буны кырып, алып, заклепкаларын сүтеп, мотор итеп көйләргә туры килә. Аны Казанда эшләүчеләр сирәк. Мин үзем берничә тапкыр алыштырганым булды. Шуның өчен бүген көндә аны күрсәтергә әзер түгел. Рәхмәт, дуслар, туганнар, халкым, исәнлек, саулык телим сезгә.